Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 23 апрель сишәмбе. Студияда сезне мин Эльза Ахмәтҗанова сәламлыйм. Тапшырыбызның иҗат төркеме белән бергә матур көн, һәр шигездә уңыш юлдаш булсын дигән теләктә калабыз. Зәкәрия фолк төркеме татар сәнгате күгендә берничә ел элек кабынды. Шуңа да карамастан алар тамашачыга 2 музыкаль альбом тәкъдим итеп өлгерде инде. Ә бик тиздән яңа иҗат җимешләре белән чыгыш ясарга ниятләп торалар. Дус туган дип исемләнгән альбомга нинди җырлар кергән икән? Бу турыда үзләреннән сорап карыйк әле. Бүген бездә кунакта Зәкәрия фолк төркеме солистлары Лилия Җиһаншина һәм Әдилә Мөбәрәкова. Кызлар, хәерле көннәр, исәнмесез? Хәерле көн. Сезнең төркемгә бары тик 7 генә ел инде алдан әйтеп киткәнемчә, сез инде 2 альбом күрсәткәнсез. Аның исемнәре дә бик матур, истә кала торган Без һәм Бергә дип исемләнгән. Монсы дус туган һәм инде сез аны уникаль альбом дип әйтәсез. Ни өчен бу булай? Нинди уникаль җырлар кергән икән анда? Чыннан да бу шулай, мондый җыентык әле Татарстанда да, Рәсәйдә юк. Без беренчеләрдән булдыручылар. Узган елны безне кызлар белән Казан мэриясе оештырган Үз телем дигән проектта катнаштык. Грантлар проекты инде бу. Һәм шунда үзебезнең проектыбыз белән җиңү яуладык. Бу инде безнең менә шул дус туган музыкаль альбомы иде. Һәм инде менә ярты елдан артык эш барды. Без җырлар эзләдек, төрле архивларда, фондларда, Казан дәүләт консерваториясе фондларында, үзебезнең архивлардан инде. Һәм студияда яздырдык ул җырларны, бик күп кенә музыкантлар белән эшләдек. Һәм менә инде аның нәтиҗәсе буларак менә шул дус туган альбомының презентациясына да килеп җиттек. Җырларга килгәндә инде әлбәттә бу 8 уникаль җыр, бу татарларның төрле этник группаларының җырлары. Монда татар мишәрләре дә, Пермь татарлары, Ногайлар, Карагашлар, Себер татарлары, Керәшеннәр керде. Әстерхан татарлары. Тәкъдим итү кичәсенә инде билетлар алып бетерелгән, шуңа да карамастан тамашачыларга да әйтеп китә инде кайда һәм кемнәр белән ничек булачак очрашу. Алла бирса, инде менә 3 көн калып бара. Без бик дулкынланабыз. Хөрмәтле тамашачылар, сезне 25 апрель көнне Моң театраль мәйданында үзебезнең дус туган альбомының презентациясына чакырып калабыз. Кызганычка каршы билетлар инде юк. Шатлыкка каршы дип әйтергә кирәк, Әдилә, шатлыкка каршы дип. Күбрәк кеше килсә, әлбәттә без инде шат булыр идек, әмма дә ләкин бездән теге тормый инде ул ничә урын барлыгында, Аллага шөкер, алып бетерделәр. Һәм әле дополнительно да саттык әле без билетлар, шулай ук өстәмә билетлар саттык, алары да бетте инде, Аллага шөкер. Безнең менә тыңлаучыларыбыз бик көтеп торалар инде. Казанда күп кайчан була дип концертны көттеләр. Һәм инде билетларны чыгаруга барсында алып бетерделәр. Уңыш дип әйтсәк тә була инде. Аллага шөкер. Экспедицияларга да йөргәнсез дип ишеткән инде. Бу дөресме? Кайсы районнарда булдыгыз? Кемнәр белән очраштыгыз? Һәм шусы да кызыклы, экспедициягә барып та әле һаманда ниндидер ишетелмәгән, күрелмәгән нәрсәләргә тап буласың икән, шулай бит. Чыннан да шулай. Экспедицияларда инде без студент чакларда йөрдек. Һәрбере бездә Казан дәүләт консерваториясендә укыдык, татар музыкасы һәм этномузыкология кафедрасында. Һәм инде безнең ул архивларыбыз бик күп, үзебезнең диплом эшләрен яздык бит инде. Төрле регионнарга чыктык. Без Татарстанда гына түгел, гомумән Россиягә дә чыктык. Татарлар гына түгел, монда инде төрле милләтләр яшәгән регионнарга. Һәм материаллар күп бүгенге көндә. Без инде ул материаллардан бик әйбәтләп кулланабыз. Кайсысы менә архивларда, кайсысы музыкаль җыентыкларга керде инде. Аларны менә шулай экспедициялардан алып кайтып музыкаль җыентыкларга булдырдык. Анда инде язмалары да бар, дисклары да бар. Аларны тыңлап, алар белән эшләргә була. Сез үзегезнең төркемне дә бит әле уникаль дип әйтәсез. Бу төрле милләт вәкилләре булгангамы, әллә инде башка сәбәпләр дә барбы? Беренчесе әлбәттә шул инде. Без менә бердән-бер шундый төркем, 4 кыз, бөтенебездә, 4-ебездә төрле милләтнеке, төрле диннеке. Шуңа да карамастан менә шулай бергә дус тату яшибез һәм инде үзебезнең җырларыбызны, гореф-гадәтләребезне менә шулай җырларыбыз аша саклап калырга тырышабыз, яшьләргә тапшырып. Менә Татар реформда булган очрашуда сез матбугат конференциясендә булай дип әйткән идегез. Хейтерларыгыз турында да менә берничә сүз, име? Шунсы да кызык икәнсез, аларга ништер матур мөнәсәбәттә барыбер дә һәм инде үзегезнең эшчәнлегегез белән дә менә бу фольклор темасында эшләүчеләрне үзегезгә карата алгансыз. Баштарак авыррак булды, чөнки менә без инде үзебезнең фолк
заманча, без бит заманча ясыйбыз җырларны. Һәм инде шушы өлкәдә без беренчеләрдән булып кирдек Татарстанда. Шуңа күрә әлбәттә беренче башлаган кешеләргә, эшне беренче башлаган кешеләргә баштарак авыр була, тәнкыйть була, тәнкыйть була. Әмма дә ләкин хәзерге көндә бу юл үтелгән, инде 7 ел үтте, инде хәзер бу юл үтелгән. Хәзер безнең устазларыбыз да, укытучыларыбыз да безне бик яраталар, безнең нәрсә эшләгәнебез белән сокланалар. Бу бик кирәк эш дип әйтәләр безгә. Әйе, без дә инде моңа инандык. Моны инде хәзер без түгел баш күтәреп әйтә алабыз. Без эшләгән эш ул бик кирәкле бүгенге көндә, чөнки кызганычка каршы традицион фольклор белән кызыксынучылар әз инде хәзерге көндә. Ә менә шушы форматта тапшыру кешеләргә ул әлбәттә инде үстерә һәм яңа кешеләрне фольклор дөньясына, яңа кешеләрне дә кертә. Шуңа күрә инде хейтерларга без бик рәхмәтлебез, чөнки әгәр дә безне сөйлиләр икән, димәк бу кызык. Без гел менә үзебезнең хейтерларга бик сөенәбез, бик яратабыз һәрберсендә. Әйе, чыннан да уникаль төркем дип әйтеп була икән сезне. Әйе, төрле милләт вәкилләре төркемдә дип әйттек инде. Һәм ничә телдә җыр башкарасыз? Булай без 7 телдә башкарабыз. Бу инде Татарстанда яшәгән 7 төп милләт, һәм инде әле алардан башка 2 җырыбыз тагын бар. Бу казак теле һәм кырым татар теле. Шулай итеп инде 9 тел буладыр, бөтенсен бергә кушып әйтсәк. Ә менә сезнең тамашачыга, аудиториягызга килгәндә, менә сез аларны күз алдыгызга ничек китерәсез? Кемнәр алар? Ой, бу чынлап кына әйткәндә төрле аудитория, монда яшьләр дә бар, Әбиләр дә бар, апалар да бар, төрле категория һәм егетләр дә бар. Һәрберсе ничектер төрлечәрәк үзенә кабул итә инде бу җырларны. Менә алар шундый төрле Без дә аларны бик яратабыз, шундый төрле булуларына карамастан да. Без инде теге менә кайбер коллективның или башкаручының, мәсәлән, яшь кенә аудиториясе, яшь кызлар мәсәлән булаймы? Без алай әйтә алмыйбыз, чөнки без инде халык җырларын башкаргач, әлбәттә кызыксыну, өлкән кешеләрдән кызыксыну бар. Яшь кешеләрдән заманча яңгырашларны ишеткәч, яшьләр дә тартыла торгандыр. Бу бик сөенеч. Бу инде безнең соңгы менә 3-4 елдагы иң зур ансамблебезнең теге гырыланып әйтерлек әйбере, ул менә безгә соңгы 3 елда бик күп балалар мөрәҗәгать итә. Балалар бик кызыксыналар. Бу инде бик сөенеч безнең өчен. Ә безнең тамашачыларны сөендереп, яңа альбомыгыздан берәр җыр яңгыратып китсәгез, бик әйбәт булыр иде. Әлбәттә, бик рәхәтләнеп җырлыйм әле дип атала бу җыр. Рәхим итегез. Җырлыйм әле җырларымны, дусларым, яңгырасын бу җырларым җыракка, яңгырасын бу җырларым җыракка. Яшем җитсә дә җитмешкә, дусларым, акыл биреп булмый икән җөрәккә, акыл биреп булмый икән җөрәккә. Җәйләремдә җиләк җимеш пешәдер, үткәннәрем генә искә төшәдер. Җәйләремдә җиләк җимеш пешәдер, үткәннәрем генә искә төшәдер. Үткәннәрем генә искә төшәдер. Вот матур булды. Бик зур рәхмәт, күңелләрен күтәрдегез. Һәм инде концертыгызда шулай уңышлы, матур, күтәренке рухта узсын. Алда да сезне көтеп калабыз, яңа репертуар белән, яңа программаларыгыз, яңа альбомнар белән. Бик зур рәхмәт. Матур көннәр үзегезгә. Тапшыруыбызны серле Хәзинә сәхифәсе белән дәвам итәбез. Алдагы чыгарылышта татар хатын-кызларының чәч бизәгече чулпылары турында сүз башлаган идек. Бүген исә коллекциялар җыючы Гөлшат ханым Ныгайбәкова үзенең бай чулпылар коллекциясын күрсәтеп, Таллер һәм Әби патша тәңкәләрдән торган чулпылар турында сөйләп китә. Сәхифә Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәмендә әзерләнде. Татарлар юкка гына җырламаганнар. Без китәбез кай җирләргә, тәңкә суккан илләргә. Әллә кайтмыйм, әллә кайтам туган үскән илләргә. Татарлар чулпылар бизәү өчен Төркия, Иран тәңкәләрен файдаланганнар һәм инде алар бик яратканнар тәллир тәңкә.
Тәллир тәңкә ул инде Германияда ясалган. Тәллир тәңкә авыр тарта, 6 мыскылдан арта. Мыскыл ул урысча золотник дигән сүз. Менә бу тәңкәләр. Алар Әби патша вакытында чыгарылганнар. Татарларның Әби патшага айрым мөнәсәбәтләре булган. Ул инде көчләп чукындыруны туктаткан. Таштан мәчетләр төзергә рөхсәт иткән. Шуңа күрә аның битен, чырайын алга чыгарганнар. Башка тәңкәләрнең бөтенесен алга 2 башлы кара бөркетне беркеткәннәр. 2 башлы кара бөркет ул инде борынгы алтын урда символы да булган. Кайбер тәңкәләрне алтын төскә буяганнар. Алар манмалы тәңкә дип аталганнар. Татарларның бар бер җырлары. Балдызым, ялгызым дип җырлыйлар. Алай дөрес булмаган. Иң баштан аны җырлаганнар. Балдызым, ялдызым, минем алтыным дигән сүз. Аннары инде ялдызчы һөнәре юкка чыккан, ялдызым онытканнар һәм инде шулай ялгызым булып калган. Менә шундый әйберләр. Кайбер чулпыларда исемнәре язылган. Кемгә бүләк ителгән бу чулпы. Бу инде минем хәләл җәфәтемә Җәмиләгә бүләк ителгән чулпы дип язылган. Татар хатынларының шулпылары булырга тиеш. Ни демәктән, һәрбер өйдә элек борынгы заманда өйләр ягы булган һәм хатын-кызлар ягы. Хатын-кызлар кергән вакытта ишетелеп тора шулпылар. Мен шундый матур итеп. Һәм инде әлбәттә менә фәрештәләр аларны саклап тора бу шулпылар белән. Шулпылар коллекциясы арасында сезнең менә иң яраткан һәм дә инде чын сәнгать үрнәге булган шулпыларны әйтеп китә аласызмы? Бармы монда? Бар. Бу минем иң яраткан шулпы. Бу киянтәле шулпы. Борынгы 19 гасыр ахырында ясалган шулпы. Бу шулпы бик бай хатыннарныкы булган. Монда инде төрле төстәге асыл ташларды, аметистларда, кызыл якут, зәңгәр якутта кулланганнар, фирәзә дә күп. Монда алтынга манган бер сумлык тәңкәләр дә. Мондый шулпыларны Казан губерниясендә ясаганнар. Бу инде бик оста кешеләр генә ясый алган. Алар бик сирәк очрый. Кайбер менә мондай шулпылар, менә монда бантик та бар. Йөрәк тә төшкән такталар бар. Менә бу искиткеч матур шулпыларны чынлап та сәнгать үрнәге дип була. Ничек килеп беләкте, сез каян эзләп таптыгыз моны? Серме ул? Юк, сер түгел. Менә бу шулпы ул миңа Үзбекстандан килде. Минем иптәшем Дамир Васильев, без аның белән бергә истәлек проектын алып барабыз. Ул барганы Бухарага. Бухарада базарда менә шул шулпыны күрде. Советлар заманында 30-20 елларда бик күп татарлар репрессиялардан качып шул якларга киткәннәр. Шуңа күрә шул базарларда, кибетләрдә, антикварный кичкенә кибетләрдә безнең татар бизәгечләрен табып була. Һәм инде менә бу өч рәтле
киянтәле 6 такталы шулпы минемчә бөтен күңел байлыгын күрсәтә. Менә бу зәркәнче шул шулпыны ясаганда ул аның бөтен үзенең күргән табигый матурлыкларны, бөтен үзенең хатынына, яисә кызына булган бөтен матур хисләрен, яратуларын менә бу шулпыга керткән. Гөлшат ханым, кайбер шулпларга игътибар итсәк, аларның тимерләре ничектер үрелеп ясалган кебек. Бу нинди сәнгатьтер, бу нинди үрнәкләр? Әлбәттә, Эльза, металлны бөтереп эшләнгән челтәр тәңкәле шулпылар аеруча киң таралган. Ул аерым бер зәргәнчелек ысулы. Аны тагын җепкыр диләр, урысча филигрань да әйтәләр. Бөтеркә, челтәр бөгү техникасы да дип әйткәннәр. Татарлар бик яратканнар фирәзәне. Фирәзә ул хатын-кызларның сәламәтлеген ныгытып, хатын-кызларга күп бала биргән таш дип сайланган. Алар инде төрле төстә булган, яшелрәк тә булган фирәзә. Күк төсендә дә, зәбзәңгәр төстә дә булган алар. Менә бу бик матур йөрәк формасындагы, йөрәк рәвешендә ясалган шулпыга күп иттереп фирәзәләрне тезеп куйганнар. Юкагын әйтмәләр бит инде татар хатының кызларының аркалары тугры була. Ни димәктә менә мондый шулпылар, алар авыр, алар көмеш. Шуңа күрә алар иренеп торалар да, аларның башлары аркалары туп-туры булачак. Шуңа күрә ул барангадан килә. Кызганычка каршы, шулпыларны фотосурәтләрендә дә, рәсемнәрдә дә бик күреп булмый. Алар яулык астында, шәл астында калганнар. Хатын-кызлар урамга чыкканда башларын һәр вакыт каплаганнар. Әле яулыкны туздырып та бәйләгәннәр. Ул инде билгә хәтле булган. Күренсә күренә инде шулпы, күренмәсә күренми. Аның чыннары гына ишетелә торган булган. Инде өйдә дә хатын-кыз булганда берәр ир кеше керсә, ул инде барыбер хатын-кызның чыннарын тыңлап, борылып, икенче бүлмәгә киткән. Кем белә, бәлки без дә әбиләребез кебек тора-бара шулпылар тагып йөри башларбыз. Һәм безнең килүебез дә әллә каян ишетелеп торыр. Чәчкенә үстерәсе калды. Киләсе чыгарылышларда сезне татар хатын-кызларының милли кием үрнәге изү белән таныштырырбыз, бүгенгә исә шулар. Һәр көнне матур фикерләрдән генә башлагыз дигән тәктә калып, мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән сау булашам. Исән, имин булыгыз.